Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Күпләр безгә музыкаль клип аркылы таныш әлеге матур капкаларны без бүген кабаттан ачып кергә теләдек. Анда безне күпләрнең яраткан җырчысы, сәнгать өлкәсендәге мөхтәрәм кеше, хөрмәтле мөгаллим һәм санап киткәннәрне өстәп әле уңган булган һәм кунакчыл Хуҗабикә ханыма елмаеп ачык йөз белән каршылады үзебезне. Инде без ялешкәнчә сәхнәләрдә сымак, шәшкәләр арасыннан пәйда булды. Kimler kelgan bizga? O, Albert. Qozondan Qozonga kelib tushganlar. Xayrli kun. Rahim etiniz. Исәнмесез, Венера ханым. Qozondan Qozonga тапшыруында бүген кунакта, әдресләге без кунакта Татарстанның һәм Россия Федерациясенең халык артисты Венера Ганиева дуслар. Янәшәбездәге шәшкәләр яшәешебезнең хуш исле һәм героебезнең үзе сыман матур ямле бер чагылышы бирде. Тәрәз атларында әле кышларда кар, ә героебыз яшәгән йорт эчендә табигать үз вакыты җитеп таләп иткән, һәммәбездә көтеп алган кояшлы һәм гүзәл затларыбыз аеруча үз иткән шәшкәле яз инде. Алкышларны мондый ямле очрашу өчен без инде алдан ук репетиция ясап кулларга һәм бераз телевидениенең тылсымлы мөмкинлекләрен дә җигеп эшкә кичтән үк куйган идек әзерләп. Йөрәк язларны көтә, үткән яшьлек тугайлары мине сагынып көтә. Күзләр килә дә җитә. Кызганыч героебыз моннан берничә ел элек зур кайгы кичерә. Яраткан ире, чын күңелдән якын иткән иҗатташ дусты, гомерлек сердәше, терәге, тормышының ышанычлы тоткагы Камил әфәндене һич көтмәгәндә югалта. Әмма ниләр генә язылмасын күкләрдән иңдерелгән язмыш дәфтәренә, җирдәге тормыш дәвам итә. Насыйп булган юллар буйлап алга атлый героебыз. Һәм бу агымда көндәлек ыгы-зыгылар онытып торырга ярдәм итә булса кирәк. Йөрәктәге аңлашыла ки тирән яраны, күңел түрләрендә сыкрап яткан кичереш тойгыларны. Бүгенге интервьюга әйләнеп кайтсак, алдан ук сөйләшенде. Еламаска, моңаймаска тырышырга интервью вакытында. Ә бары тик җырлашып, сөйләшеп утырырга, матур итеп, моңланып. Әнә шулайрак итеп сүз куештык без Венера ханым белән алдан ук. Тамашачылар да безне аңлар. Һич кенә дә гаепләмәс, ихластан шаяру һәм чын күңелдән елмаюга нигезләнгән тапшыруны да күркәм җырчыбызга юлланылган күбесенчә кәйфләрне күтәрүгә юнәлтелгән безнең сорауларны һәм аларга героебыз тарафыннан ихластан җиткерелгән ямле якты җавапларны да дигән игелекле, ышанычлы һәм өметле теләктә калабыз дуслар. Венера ханымның 2 катлы зур һәм мәхәббәтле итеп төзелгән, завыклы күрсәтеп җиһазландырылган йортында бүлмәләре бихисап. Кызыклы мәгълүмат тулы, истәлек хатирәләрне яңартуга һәм ямле яшәешне яктыртуга нигезләнеп корылган, гадәттәгечә шаяру һәм җитдилекне аралаштырып оештырылган әңгәмәләр биредә барды. Героебыз көтелмәгән безнең сораулардан кайчагында аптырашта калды. Һәм үзе дә җаваплары белән безне хайран күп тапкырлар таң калдырды. Мәхәббәт алихасы мәгънәле исемгә ия булган героебызга Венерага без буйлысы махсус В хәрефенә башланган сүзләр әйдәп барган сорауларны юлладык. Әңгәмәне сорауларның һөнәри, профессиональ өлкәләр белән бәйле булганнарыннан башлыйбыз. Венера Ганиевның бала чактан врач, табиб булырга хыялланганы хакында беләбез. Әгәр дәген шушы һөнәрне сайлаган булсагыз,
нинди белгеч специалист басып торыр иде икән минем яшәдә бу. Мин уйлыйм, бик яхшы специалист булыр идем мин бу өлкәдә. Миңа бер 7 яшь булгандыр. Әниебез безнең бик каты авырды. Менә шунда инде минем теләгем туды. Беренчедән әнием тирелсен дип, шундай безгел Аллаһ Тәгалә сорыйдыр. Аллаһ Тәгалә Алла бабакаебыз әниебезне тирел, сәламәтлек бир аңа дип. Шунда минем туды врач булу хыялы. Һәм мин уйлыйм, безнең өлкәдә, сәнгать өлкәсендә шулай ук врачлар булып торабыз дип уйлыйм. Хәзер музыка терапия дигән шундый юнәлеш бар. Сәнгатькә тартылырга тиеш, симфониялар тыңларга, опералар, балетлар карарга. Безнең сәламәтлек тә артып китә, һәм инде күңел дә күтәренкелеге артып китә. Hiç көтелмәгән тиргән мәгънәле җавап булды бу, хөрмәтле тамашачылар. Шулай бит. Венера ханымнан мондый җавапларны көтәбез инде без алдагы сорауга да. Менә беләсезме нәрсә? Элек заманда сезнең яшь чакларда военныйларга, хәрбиләргә гашыгы бар кызлар дип әйтәм инде. Сез дә шулар рәтендәме? Нинди мөнәсәбәттә икән Венера ханым военныйларга, хәрбиләргә? Ул инде безнең иҗатларыбызның шундай кыю, сыйфатлы булу тасвирле бит инде. Мин уйлыйм, менә күп кенә хатын-кызлар хыялланганнардыр военныйларга кияүгә чыгарга. Чөнки алар һәр вакытта хәрәкәттә, төрле ил буенча алар гастролерлар кебек инде. Һәм инде хатыннар инде әлбәттә алар белән бергә. Әйтегезчә, Венера Ахатовна укытучыларга кебек мөрәҗәгать итим әле. Күпме үзегезнең укучыларыгыз арасында бармы вундеркиндлар? Күпме алар булса? 4 яшьтәге Моцарт безнең ул вундеркинд. Аннары безнең Муса Маликов, ул кичкенә яшьтән без аны гел вундеркинд дип йөридер идеме. Ул кичкенә яшьтәге балаларга хас булган шундый әйтем инде. Безнең өлкәдә инде хәзер самородок дибез. Вадим Захаров, самородокның самородок иде. Ранис Габбасов име, Гөлсирин Абдуллина, Сирина Зайнетдинова, Алина Шәрифзяновалар име. Алар менә Аллаһ Тәгалә тарафыннан менә пап ителгән битләреннән пап ителгән менә шундый. Менә хәмин тыңлап торам да, сез санап киткәннәрне. Бөтен хәзерге эстрада күз алдына килеп баса. Әллә алар барсы да сезнең кул астыннан чыккан җырчылар? Әлбәттә, менә мин карыйм телевизорны. Кич утырам, şey içkəndə manda, ya Яңа ғасырны карыйм, ya Майдан каналын карыйм. Карап утырам, bir атлы чыгалар. Берсе минем шәкерт, икенчесе минеке түгел, анар тагын минеке, анар тагын минеке түгел, име? Әйе, героебыз чын күңелдән яратып, үз эшен һәм тырышлык күрсәтеп, хезмәт куючы, хөрмәтле мөгаллим бүгенге көнгә, беренче чиратта. Һәм бу нибары минем фикер генә түгел. Күп санлы профессиональ өлкәдә инде хайран зур уңышларга ирешкән шәкертләре, аны якыннан белгән хезмәттәшләре дә ихластан хуплыйлар әйтелгәнне. Республикабызда Венера Ахатовнаның тырышлыгы һәм булганлыгын да эшкә җигеп, тормышка ашырылышы үзгәреш җиле иҗади проекты, моның ачыктан-ачык уңышлы, күпләре арасыннан нибары бер мисалы дуслар. Алдагы видео кадрларда исә күптәнге моннан 10 ел элек героебыз кул астында Казаныбызда дөнья күргән кызыклы иҗади чараны күз алдына алабыз. Венера Ганиевадан гадәттәгечә оригиналь караш һәм замана сулышын тыймларга мөмкинлек биргән алымнар ихтибар. Zamana jile ise Yana buun ışık şoğay Aşığız yaşlar kile Kızım kulağına aytem Sinne kilenim tımlat Barında vakit halite Kirek şunu anlarga Sahnege birrev minede Sahneden birrev düşer Kimler kile kimler gide Damaşa şılgaride Sahneden birrev düşer Sahnege birrev minede Sahneden birrev düşer Кызыклы жан ияләреннән шундый ук сорауларга күчеп, дәвам итәбез мавыктыргыч тапшыруны.
һәм геройыбызга аларның хәзер инде күбесенчә холык, характеристик сыйфатларны ачыкларга мөмкинлек биргәннәрен юллыйбыз. В хәрефенә басым ясап килешкәнче. Икенче сорау минем хәзер булыр сезгә вариант һәм вариациялар белән бәйле. Сез үзегез холкыгыз буенча нык менә шушы вариант белән сайлаусыз хәл итегез дигән нәхүп күрәсезме? Әллә инде вариантлар биреп менә булай да эшләргә була, булай да эшләргә була дигәнне алга сөрәсезме? Ниндирәк кешесез? Әлбәттә, һәрбер кеше үз вариантын сайлый бит инде. Аңа бит инде көчләп аны менә бу вариантны сайла дип минем хакым юк әйтергә. Кеше үзенең вариантын сайлый тормышта. Әгәр дә менә инде мөгаллим буларак, инде остаз буларак, мин әлбәттә балаларны, шәкертләрне өйрәткәндә, мин бит инде үземнең укыту вариантымның нигезләнеп дип әйтим инде, аның дөреслекенә нигезләнеп, мин үз вариантымны тәкъдим итәм. Аннан тәҗрибәмне һәм аннан мин читкә тайпылуны мин кабул итмим. Венера Ахатовнаның восклицательный өндәү билгесенә булган мөнәсәбәте белән кызыксынабыз. Өндәү билгесе ул бик яхшы билгеле бит ул. Ул бит дөреслекне исбатлый. Төп фикерең бар дигән. Фикерең бар һәм бөтен кешеләр дә барысы да игътибар итсен дип өндәү билгесе куясың. Ура дигәннән соң да куябыз инде. Алга дигәннән соң бер 3-4 куябыз, шулай бит. Мин ура дигән сүзне менә концертларда еш кулланам. Еш кулланам. Менә шу Роберт Минолин сүзләренә язылган Резида Хиярованың «Яратыгыз» дигән җыры. Менә шунда мин әйтәм, менә бу җырдагы сүзләр һәрбер кешенең яшәү девизы булып тора. Әйдәгез, җырлап өндәү билгесен куеп карыгыз, шул 1-2 җөмләсенә нинди ялына сүзләр? Яратыгыз, туган илебезне, яратыгыз, туган телебезне, бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Ура! Венера Ахатовна, мин әңгәмәдәшләремә көтелмәгән, һич көтелмәгән сораулар биргән. Менә замана кызлары, хәзерге замана кызлары, аптырашта калгач, үзләренең хисләрен вау дип белдерәләр. Венера ханым, нинди һәм ничек белдерә икән үзенең аптырашта калганын, таң калганын? Менә мәсәлән, бөтенләй өметсез укучыгыз беренче карашка моңсыз, тавышсыз шәп итеп җырлап җибәрде. Яки башка мисал. Иртә белән ачып җибәрсәгез ишекләрне, анда бер машина сез яраткан розалар. Вау дигән менә шул тәрҗемәсендә мин суклану дип әйтәм. Бу бит шундый рәхәтлек китерергә тиеш кешеләргә. Матурлыкка хозурланып карыйсың, менә монда бу суклану. Һәм мин әгәр дә матур җырлаучы булса, телевизордан ишетәм икән, менә сәхнәдән, мин ул кешеләргә искиткеч матур дип әйтәм. Мин суклануымны белдерәсем килә. Һәм мин үземнең укучыларыма да әйтәм, матурлык белән суклана белегез. Матур җырлаучыларга көнләшмичә, әйтәм, матур җырладың, матур күлмәк кигән икән, шундый матур килешле күлмәк кигәнсең. Менә гомумән матурлык белән суклана белсәң, ул менә инде вау дигән сүз. Венера ханым соңгы тапкыр вернисажда кайчан һәм кайда булды икән? Һәм ниләр күрә алды икән анда? Мактаныгыз әле рәхәтләнеп. Безнең институтта үзебезнең вернисаж. Көн сайын анда безнең декоративный прикладной искусство, күлмәкләр тегә, безнең анда инженеринг центр бар, безнең анда гомумән менә килеп керәсең, һәм безнең һәрбер почмакта үзебезнең вернисаж. Булдырган әйберләр. Безнең алар күргәзмә кебек безнең институтта менә шул фойедан узганда син күрәсең инде, яңа күлмәк тагын теккәннәр. Нинди калфак, нинди аяк киемнәре, нинди анда кувшиннар эшләнгәннәр. Гомумән
Менә шул инде безнең вернисаж. Вернисажларда урын алырдай шын картиналар һәм портретларны Венера Ганиеваның йортындагы айрым махсус бер бүлмәсендә күрә алдык. Араларында искиткеч шәхси тарихларны саклаганнар да барлыгы ачыкланды. Менә бу минем вернисаж инде монда. Менә шу яшәү дәврендә бүләк иткән картиналар. Менә мондай фотолар танысыңмы буларны? Менә бу кайсы спектакльдән? Әйтәле? Миңа калса бу Камал театры белән бәйле булыр ди. Дөрес. Менә мин опера җырчысы буларак Камал театрында 7 ел, 7 сезон Зәңгәршәлдә Мәйсәрәне уйнадым. Беләсезме, бу бит фантастика, менә фантастика, опера җырчысын. Безне бит инде теге статичный артистлар дип уйлыйлар. Без Тавыш белән генә уйный торган. Тавыш белән генә хәрәкәтләнергә безнең я сулыш бузыла, я без куркабыз инде. Без шундый статичный артистлар, шундый затында инде без. Ләкин Марсел Хакимович килде дә безнең ул вакытта Регалеттада мин җилдерне җырлыйдым, ул премьерага килде. Хәләҗев белән һәм мине шулай күргәч сәхнәдә минем уйнавымны ул чакырды мине. Шул елны 86 ел Галескар Камал театрының яңа бинасы ачылу тантанасында инде менә Зәңгәршәлдә мин Мәйсәрәне уйнадым. Шундый данлыклы артистлар белән Шәүкәт Биктимер, Фарабир Шарафиев. Гомумән инде анда иң данлыклы артистлар белән күпме мин тәҗрибә тупладым анда. Күркәм талант ясе танылган җырчы белән без бары тик җырларга нигезләнгән махсус сораштыруын да оештырып алырга теләдек. Һәм хәзер тамашачылар игътибарына әлеге җылы җырлы, кабатланмас моңлы, хайран закка сузылган әңгәмәнең кыскартылган версиясын тәкъдим итәбез. Иң әүвәл шул ук сәхнә гастрольләр белән бәйле җылыткыч булырдай берничә сорау героебызга. Кызык, беләсе иде менә. Венера ханымның артистка буларак Волгоградта чыгыш ясаганы бармы? Волгоградта булган бар, чыгыш ясаган юк. Воронежда, Воркутада? Юк. Кайларда гына чыгыш ясаган икән, искәрчелек Венера ханым. Минем Франциядә, Голландия, Бельгия, Португалия, Малайзия, Төркия, Чехословакия, Болгария. Монда җир шары. Әлбәттә. Кайда гына булсаң да барбер үзеңнең туган җиреңнән кадерле бер төбәк тә юк. Biz бәхетле яшибез бу гүзәл җиремездә. Җырларыбыз моңлы нурлы гөрләп бара эшләрдә. Венера Ганиеваның төп партиялары арасында Виолетта да барлыгын беләбез. Виолетта, Травиатадан, Джильда, Регалеттадан, Марфа, Царская невеста, Розина, Сибирь чәй чалучы, Алтын чәй, Еңбекәдә мин бала караучы, аннары Тукайның яратқан Зәйтүнәсе. Гомумән партиялар бик күп. Венера Ахатовнаның миңа калса Волга, Иделгә багышланган җырлары гомумән юк репертуарында. Әллә мин ялгышаммы? Идел вальсы бар инде. Заманында җырлыйдыр. Күбрәк Казан турында инде. Һәм Венера Ганиеваның вокалист буларак соңгы арада яңа дигән башкарган нинди җыры бар. Сәхнәгә менгән яки менә атлап менәм дип тора торган ди. Минем яңа җырым. Хәзер тудырдык дип әйтәм инде, ул безнең шул Наил Касимов сүзләренә язылган, яшь кенә безнең институтта укый Данил Песков дигән яшь җегет, аның менә башлангыч чоры гына әле шушы композиторлык өлкәсендә менә бергәләп үзгәрешсез калсын дигән җыр туды. Аш бүлмәсе кухняда чәй артындагы сөйләшү әлбәттә тәм-том хакында барды. Соңрак башка хайран җитди,
истәлекле темаларга күченелсә дә. Венера хатына менә кухняга аш бүлмәсенә узганда күрдем анда сезнең яшеллекләр. Сез теге ас ашап, юк бар ашап, гел тук булып йөри торган вегетарианка түгелдер. Мен вегетарианка түгел, ләкин ничек әйтим, инде шамасын белеп кенә ашыйсың инде ул режим бар бит инде хатын-кызларга ул аеруча бик мөһим бер формада тоту. Венера ханымның вареньега мөнәсәбәтен белгәне. Варенье. Варенье яратасызмы һәм үзегез булдырасызмы аны? Кайнатасызмы? Варенье шикәрне күтәрә бит ул. Юк, варенье. Кайбер вакытны шул творог белән инде кайбер вакытны кыймак белән инде шунда сыйпап җибәрәсең, ә булай банкалап ашап утырганым юк инде ансы. Ә менә виноградка мөнәсәбәте Венера ханымның нинди икән? Виноград ул файдалы. Әйтик инде фрукт дип әйтик инде, җимеш. Венера хатыны ясаган шәйләр шул хәтлек тәмле. Ярар инде. Макта. Артист мактаганны ярата. Бу үзегезнең алмалардан, үзегезнең бакчадагы алмалармы? Юк, алма күп бит ул базарда. Аны аласың да шундый бәлешләр, алма бәлешләр ясыйсың. Безгә бүләк ясадыгыз бит әле бүген. Күптән онытылган балачак җырыгызны алма турында әйтәсез. Туган көнендә мин алма ашадым. Алма дип телемне җута башладым. Менә бит, менә туры килә бит. Сезнең туган көн, алма бәлеше, монда телне генә итасы кала инде. Әйе, тәмле булсын. Тәмлеме? Менә. Камила абыйгыз вафат булганнан бирле сине сыйлап утырган кебек бер кешедән сыйлаганым юк ир затыннан. Син беренче булдың. Киттегез әле. Әйе. Киттегез әле. Мин бул биреп исәнләшмим дә, мин фотога да төшмим ир кешеләр белән, әйтәм, аннары халык уйлый башлар, бу ир кеше эзләп йөри икән дип, мин юк. Мин иремә тугры һәм хәзерге вакытта хәләтем шул. Шулай нәрсә әйтим. Бик Камилгә дә хатыннан бәхет насыйп булган, сезгә дә иң камил иратларның берсе насыйп иткән Ходай Тәгалә. Шулай булырга язсын тамашачыларга да. Бәхеттә, шатлыкта яшәргә. Шулай бит. Пирогка килгәндә ул шундый хәтле тәмле, реально. Әйтәмез, узаны заклап. Элек пәрәмәчләр пешерәдем, ул минем супер пәрәмәч. Иттән, бәрәңгедән ул пәрәмәчләр дөрестән дә бик тәмле була торган, яны. Кеше дигәннәрнең эчке дөньясын канәгатьләндерүче иҗатка кабаттан күчеп дәвам итсәк сөйләшүне, бүгенге көндә танылган җырчы репертуарында күңел түрләрендә бишекләрдә тирбәлеп туган, йөрәк тирәсендә дулкыннардай тибрәлеп дөньяга килгән җырлар бихисап. Геройбыз белән нәкъ менә шул җырлар хакындагы җырлы-моңлы әңгәмә безгә аеруча якын булган мәгълүмат чарасы. Телевизор каршында бирегә килгән кунаклар аеруча үз иткән кунак бүлмәсендә дәвам итә. Хәбәр салган, таңда искән җил микән, арабызда чакрымнармы, кусузымы җир микән, саба җиле соңладың бит, иртә түгел, кичендә гомер юлың айрым, без кичкән без ишендә, Саба җиле башка як төбәк әрәлекеннән кай яклар белән аерыла. Шәхсән сезнең фикерегез булсын. Саба ягы ул бит безнең рәисебезнең туган ягы. Шуңа күрә ул бик якын һәммәбезгә дә. Теләче ягы ул минем әти-әниемнең туган ягы. Элек алар Сабай районына кергән булганнар. Мин анда еш кайтадыр идем балачакта. Әби бабайларга инде безнең тау астында чишмә иде, мин кичкенә генә буйлы идем бит инде. Шул чишмәгә суга барганда, инде Казан кызларына, мин Казанда туган бит. Сен беләсеңме? Казан кызы. Әйе, Казан кызы. Казаннан Казанга килдем, бик җирактан килмәдем. Шуңа күрә, менә шунда минем инде апа Прасковья, Праска дип йөртәбез инде. Ул
жеңіл генә чиләкләр белән мин шунда чишмәдә тау астыннан төшәдерем. Менгәндә миңа апа ул көянтәләрне инде су тулган чиләкләр белән ул миңа апмырып бирәдер. Чөнки мин анда менә алмыйдырым шул кадәр көчсез бер кечкенә чибеш идем инде. Урманнарга йөридек, бик истәлекле, шундай бик якын, минем бик яхшы, бик шундай матур узды минем анда яшьлек, балачак, яшьлек еллар дип әйтәм. Сандугашыбызның нинди шишмә, нинди исемдәге шишмәләрнең суларын эчеп үскән икән? Кызыктырабызмы? Хәтерегездә калганмы? Теләче ягында Миша елгасы ага. Мен ойлайм инде ул бер ничектер инде Миша елгасына бәлкем бәйле булган бик чиста, шундый тәмле анда шишмә бар иде безнең. Бүгенге матур очрашуда без сезнең белән әти, әниләрне дә искә төшермәсәк, дөрес булмас дип уйлыйм. Үзегезнең җырыгызда сымак шул ук мәлдә бер рәттән бала чакыңда искә алып батырды. Һәрбер җәйдә көтеп каршыла, әнкәемнең туган авылы, аның урамнарын үткән чакта, юкка чыга сагыш давылы. Юкка чыга сагыш давылы, вакытларда сәяхәткә китеп, мизгелләремә әллә туктады. Балачагым күз алдымнан үтте, җанга якын әнкәм сукмагы. Без 3 бала үстек, гаиләдә 2 энем минем. Балачагым бик шундый күңелле узды. Әти минем гармонда уйныйдыр, әнем яхшы матур җырлыйдыр. Әтием дә җырлыйдыр. Әни бик кунакчыл иде. Хәтерлим аның эш-пешмакларын, аның бәлешләрен. Хәзердә менә бик сагынып искә алам ул вакытларны. Әлбәттә, һәрбер кеше сагынадыр инде ул балачагы. Мин аларга бик рәхмәтле. Чөнки менә шушы мине урындыкка бастырып җырлатулары да миңа ниндидер киләчәк профессияма ниндидер тәргеш булыр дип уйлыйм мин. Миңа ул мине илһамландырадыр, вдохновлять итәдер. Мен урындыкка басып, шуңа кыланып, матур итеп җырлау. Менә күрәсең инде менә бу барысы да мине менә хәзерге көнгә алып килгән инде. Әти белән әнинең бер яраткан җырын искә төшерәбез. Әни җырлыйдыр. Яралык әйеләе күпәй тәпәшола бәрәгәлә болаганы байықытыларынала ана тайы алламасылықы итеп. Менә шундай. Крәшен халкының җырлары бик матур бит алар. Миңа калса, сезнең белән сөйләшеп утырсаң, әле монда бер сандык халкыбыз оныткан җырларны тартып чыгарырга мөмкин. Нинди беренче җырыгыз? Туган көнемдә мин алма ашадым, алма дип телемне юта башладым. Нинди тәмле алма үскән икән кайда, чистайдамы әллә Казанда. Карлар, аппак карлар ява Казаныма. Ак моңнарда эри ак каллар. Мин үземдә ак кар бөртегедәй моңнар кычагында чайкалам. Моңнар кычагында Венера Ганиеваның репертуарында башкалабызга багышланган җырлар бихисап. Әйтегез әле, бу үзеннән үзе шулай килеп чыгамы? Әллә инде махсус сайлыйсызмы, чын патриот буларак? Мин бит Казан кызы. Шуңа күрә мин шәһәремнең патриоты, республикабызның патриоты. Казанга багышланган җырлар, Аллага шөкер, күп.
Аларны санап китсәң, бергә үзе Казан урамын. Сөембикәгә багышланган җыр, ушулай безнең Казан белән бәйле. Кышкы Казан, аннары песня о Казани, ансы рус телендәйме. Гомумән ничек инде мәдхия җырламаска ди, үзең туып үскән шәһәреңә. Менимчә, бу һәрбер кешенең бурычы дип уйлыйм инде, чөнки Казан мине үстерде, укытты, шундай зур профессионал юлга мине бастырды. Консерватория тамамладым бит инде, музыка училищесын, опера театрында. Менә 42 ел мин хезмәт итәм. Әгәр дә инде уку елларын шунда өстәсәң, ул 50 елдан артып китә инде минем сәнгатьтә хезмәт итү. Мин яратам моңлы күзләреңне, күзләрдән мин бәхет сорадым. Икебезгә уртак бәхет тезеләр, мен урадым Казан урамын. Мин Казанда сине эзләп таптым, мин Казанда бәхет юрадым. Бергә үзе язмыш урамнарын, бергә үзе Казан урамын. Туй күлмәген менә сүзләрен көйгә салып халыкка тапшырган һәм сезне әлеге җыр белгәнемчә эстрадага күтәреп, этәреп чыгарган җырның дөньяга килүе, дөньяга танылу турында бер-ике истәлекле фикер. Бу җыр минем иң якын иҗатташ дусларымның җимешләре, ул Резида Акиярова, Наил Касыймов. Дөрестән дә менә җырчыны популяр ясар өчен бер көндә менә бер хит җитә. Менә бу җыр нәкъ менә шушы хит булды да инде. Мине халыкка танытты, күрсәтте, ишеттерде. Һәм мин монда үземә образ итеп ак төстәге күлмәк. 1991 ел. 91 ми? Мин хәтерләмим, ничәнче елдар, 90-нчы еллар индеме? Бүгенге көнгә кадәр исән, бүгенге көнгә кадәр ул яши. Һәм мине еш кына чакыралар туйларга, никахларга. Нәкъ менә минем башкаруда иштәселәр килә. Мин инде хәзер легендар җырчы дип мине чыгаралар. Мин әйтәм инде үземнән, мин инде музейный экспонат кебек инде. Шунда мәйтәсез мине шул минем музейный экспонатка карар өчен мәйтәм чакыргансыз инде дип шаярып, шулай сөйләшәм дә инде. Дөрестән дә ул җыр әле минем репертуарда бүгенге көнгә кадәр җырлыйм, рәхәтләнеп җырлыйм. Һәм менә ләззәт алып җырлыйсыз. Ләззәт әлбәттә, чөнки мин бит үземнең хәйр фатихамны бирәм яшьләргә бу җыр белән. Ак көлбәтләр, ак теләкләр, туйдагы өмәрдән, туй күлмәге кигән кызың, урна булады түрдән. Туй күлмәге кигән кызың, көннәшүдә үләк. Туй күлмәге бер көннәшмәс, туй күлмәге гомерләк. Мин апа исәмсез, сез хәтерлисезме? Безнең туйда, безнең никахта җырлаган нигез туй күлмәген мәйтәм хәтерлим дип әйтәм инде. Хәтерләмәсәм дә хәтерлим димим. Чөнки кая шул кадәр туйларда җыргәч, никахларда җыргәч, аны хәтерләп булмый инде. Кемдә җырлаган, ләкин без менә әйбәт яшибез. Безнең 2 бала бар анда, безнең 1 бала анда, безнең 3 бала. Мин шулай булгач, бу бик шундай җыр бәхет бирә торган, бәхет китерә торган яшьләргә. Күптәнге борынгы легендаларга таянып матурлап тәмләп сүз йөртсәк, Венера ул оппак мамыктай күбекләрдән дөньяга килгән, алтын төстә вә күтрә чәчле гүзәлкәй. Әлеге чибәркәйне күпләр мәхәббәтле Афродита буларак та беләләр. Махсус мәгълүматларга күз атсак, колак салсак дию. Һәм беләсезме нәрсә, дуслар?
Шәшкәләргә күмелеп, нәкъ менә безнең бүгенге тапшыру геройдай аяк баса ул җиргә. Ясый беренче адымнарын Алиха. Һәм хуш исле шәшкәләргә күмелеп үзе аның язмыш бүләк иткән тормыш юллары. Моңа өстәп Венера ул күрелмәгән муллык һәм мәңгелек яс Алихасы. Мәрхәмәтле, мәхәббәт иясе дә беләбез. Янәшәсендә аның һәрчак фәрештәләр. Тик бары яхшылык сагында торучы, сихри көчләргә ия булган әлеге игелекле җан ияләре, якын сердәшләре дә, һич кемгә алыштыргысыз яклаучылары да. Без белгән шибәр булган һәм моңлы да безнең телевизион хикәягә бәйле чиракта Алиханың. Бу якты дөньяга үзе белән әлеге мәхәббәтле Алиха күпләп бәхет һәм гармония алып килә. Гүзәл затларыбызга хас булган җылылык, йомшаклылык, көчле завык, итәгатьлелегендә. Кояш нурларына тиң яктылыгы да бирелгән аңарга, күкләрдә. Һәм әлбәттә инде сәхнәләрдә әлеге якты нурлар балкышында бар талантын яктыртып артистлану сәләтедә. Astagfirullah. Сәбу шақыру. Булгар премиясына шақыру. Ай, ничек инде монда бармыйсың? Инде күлмәкне кием икән. Бал итәклесен микән? Алсуын микән? Нәрсә кисәм дә матур күренермен әллә? Әйдә, Альберт, мин сиңа хәзер бер кешегә дә күрсәтмәгән костюмнарымны күрсәтәм. Менә бу минем гардеробный. Гардеробный, менә. Хәзер, менә монда да шкаф туп-тулы, бер тарихи күлмәк турында сөйләп китәм мин сиңа. Менә ул, аның төсе нинди матур. Мин аны күптән кигән юк, белмим, сыям микән, сыямдыр дип уйлыйм инде мин маңайыма. Сезнең фигура белән сыясыз. Хәзер Төркиядә, Анталиядамы инде бу, без бер төркем артистлар бардык. Мин шулай кибетләрдә гел карап йөрим инде матур киемнәр. Һәм минең бер кибетнең бутикның витринасында шушы күлмәк киелгән манекенга. Мин таң калдым инде аның матурлыгына, аның мәйтәм, миндә шундый күлмәк булса, хыялландым инде, акча юк. Киттем, мин эчкә кереп киттем. Һәм мәйтәм, хач пара. Төркчә бу хач пара сколько стоит дигән сүз инде. Шундый фәлән мәйтәм, мәйтәм. Ай, пара юк мәйтәм. Пара, акча юк мәйтәм, не. Мәйтәм, бин мәйтәм, синг. Мин мәйтәм, җырлыйм опера театрында. Мин хәзер җырлый башладым. Җырлап күрсәттем мин буларга Алябьевның Соловейын. Дәгән ничә скачыравызмы? Инде син нәрсә, Михаил? Бераз генә. Инде ул Соловей, Алябьев, ул бик шундый минем коронный номер иде инде, дальше җырлап, аплодисмент. Мин беләсезме, мин үзем бу күлмәкне бирәм сезгә. Һәм шунда мин җырлый башлагач, төштә анда хуҗалары, хуҗабикәләре, инде бик кул чаптылар инде, мәйтәм, пара юк, мәйтәм, шундый мәйтәм, матур мәйтәм, әллә нәрсә кыланып биттем инде, актерский мастерстволарны мин куштым да. Һәм бу күлмәкне, менә хуҗабикә шул бутикның инде. Миңа акчасыз бирделәр шушы. Бу минем бесплатно досталось бу күлмәк. Ул Алябьевның Соловей, ул минем коронный номер иде. Мин аны инде республикабызда нинди генә делегация килсә дә, инде чит илләрдән нинди президентлар килсә дә, мине гел җырлата торганнар шушы романсны. Бу Соловей романсы ул мине инде дөрестән дә сандугач ясады. Шуңа күрә мин сандугач дип әйтәләр миңа. Хөрмәтле тамашачылар, менә тәрәзәгә карыйм, анда көттереп кенә яз килә, һаман кыш әле. Бу йортта һәр вакыт яз икән, чөнки сандугачлары биредә яши. Күрегез. Венера Ганиева, әлеге матур фигурасын яклап саклый белүче мөлаем һәм гүзәл ханым, спортның кай төренә өстенлек бирә икән дигән сорауга җавабын да алып, ул велосипедта йөриме? Карлар яуса ишек алдында көрәк тотып үзе кириме дигән
Кызыксынуыбызны да канәгатьләндереп кайттык без очрашудан. Тамашачы игътибарына җиткерергә теләгән мәгълүмат бихисап кыскасы. Гомумән менә бу бүлмә, бу инде безнең подвал эчендә, монда бит инде безнең менә бу тенниста мин монда шулай тенниста уйныйдыр Камил абыйгыз белән. Аннары менә бу бильярд. Шундый яратадыр инде ул бу бильярдны. Монда бездә кунаклар булганда, төшәләр шушында уйнарга, беләсеңме? Менә Камил барысында ота торган, менә шуның кадәр ул уста уйныйдыр шушы бильярд. Бу бит инде үзенә күрә бер шундый зур спорт. Бу бик, ничек әйтим инде, шундый бик акыллы спорт түрі бу. Музыкада да шундый була, музыкада да. Әлбәттә, ул бит, беләсеңме, ул Камил абыйгызны бүгенге көнгә кадәр сагынып яшиләр театрда һәм инде радиода. Ул бит иң яхшы тавыш операторларының берсе булды, звукорежиссер. Хәзер алар бармак белән генә санарлык һәм театр әле бүгенге көнгә кадәр алар сизәләр, зур югалту кичерде безнең театр, чөнки менә ул шуны кадәрле табигый итеп куядыр ул микрофоннарны. Без аны шул тыйнак кеше буларак беләбез. Тыйнак. Ул иде дә шундый иде. Аның менә ашу чыгарган чаклары бар иде. Иң катты итеп ашуланган чагы ни белән бетәде? Юк. Мин монда күбрәк актив кеше шул кадәр миннән чыгадыр ул. Бураннар. Ул үзенчә ул әйтәдер, менә санап утырга кирәк 9-га кадәр. Тынычланасың. Ул мине тынычландырады игел. Ул бик сабыр иде, бик акыллы иде. Минем Камил абыйгыз белән яшәгән минем 37 ел дәврендә ул минем иң бәхетле тормышымның бер мәле дип әйтим, тормышымның. Мин бүгенге көнгә кадәр аны әлбәттә сагынып яшәйм. Әлбәттә безнең мәхәббәт миңа көч бирә. Әйтәм, көн сайын мин аңа дугалар укыйм, әйтәм, рәхмәт сиңа матурым, миңа мәхәббәтеңне күпме ничә еллар миңа бүләк иттең, әйтәм, синең мәхәббәтең миңа хәзер яшәргә көч бирә. Безнең яраткан кошларыбыз чикердәшә, сайрый, сыйланалар. Ки бу Камилемнең яраткан шөгыле иде, иртән, кич, шулай. Сый хөрмәт күрсәтәләр кышкыларга. Багышладым, басылмасмы диеп йөрәк сагышларым. Бер моңлы җыр мөгъҗизасы язмышларым. Гомеремдә минем иң зур сагышларым. Матур булды язларыбыз, күзләребез. Суыгына куркытмады хәтта тышта. Һәммә язмыш без дигәнчә түгел икән. Язмыш кычагында калдым салкын кышта. Вакыт дигәннәре тиз уза шул. Әле яңа гына тәмләп, шәйләп, рәхәтләнеп телевизор карап, җырлап, тыңлап утыра идек йомшак диваннарда. Саубуллашыр вакыты да якынайып бара икән әнә. Кызыклы әңгәмәдәш, талантлы кеше белән. Сезнең тормышта да вакыт дигәннәре шулай тиз узамы, Венера ханым? Вга башланган соңгы сорау булсын әйдәгез бүгенгә. Вакыт әлбәттә уза. Нишесең, менә 24 мартта минем бит инде туган көн. Мин инде хәзер 7-нче дистәгә күчәчәкмен. Каршы алачакмын, Алла бирсә. Хәзер миңа 69 була. Киләсе елга Алла бирсә минем юбилей. Менә. Афәрин, субханаллах. Бүген тагын зәңгәр күккә бактым. Карап калдым кышлар киткәнен. Йөрәгемне үзде сагышлымын. Шул чак тойдым гомер үткәнен.
Шул чак тойдым гомер үткәнен. Кеше гомре сулар булып ага, чәчкә булып ата җәйләрем. Йолдыз булып аттыла да сүнә, тик кайтмый шул кире әйләнеп. Йолдыз булып аттыла да сүнә, тик кайтмый шул кире әйләнеп. Тик кайтмый шул кире әйләнеп. Татар сәхнәсенең кабатланмас таланты, күркәм шәхес, гүзәл ханым, итәгатьле заваклы кеше һәм кунакчыл хуҗабикә ямьле язларның март аенда үзенең гомере бәйрәмен билгеләп үтүче бүгенге мавыктыргыч тапшыруның ягымлы һәм һичшиксез лаеклы герое чын легенда белән шушы урында хушлашып торыйк хәзергә. Йолдызлары балкып торсын, яраткан җырчыбызның әле зак еллар. Сәхнәләргә чыккач, тамашачы тарафыннан бүләк ителгән ихлас алкышлары, чын күңелдән яратып һәм хөрмәт итеп тапшырылган чәчкә букетлары кимемәсен һичкайчан. Күңел шатлык белән тулы, җаным карчык яшь минем. Туган илем ирегиле, мәңге сүнмәс яшьлегем. Туган илем ирегиле, мәңге сүнмәс яшьлегем. Күңел тынычлыгы, саулык, сәламәтлек, илаһи көч һәм яңадан яңа иҗади уңышлар теләп калабыз үзенә. Җырны зурлаган һәм тырыш хезмәте белән сезнең белән безнең күңелләрне тамашачым инде күптән яулаган талантлы һәм гүзәл кешегә. Ситергә яктай җылы, ямьсәргә яратылган. Итмим әле яшьлегемнән, яз гөлләре арасыннан. Яз гөлләре арасыннан. Ситергә яктай җылы, ямьсәргә яратылган. Итмим әле яшьлегемнән, яз гөлләре арасыннан. Яз гөлләре арасыннан. Шушы урында тамашачы дусларым, хәзергә сезнең белән дә хушлашып торам. Исән сау булыйк. Яңа матур, һәр чагында якты нурлы, күңел түрләреннән агылып чыккан хис кичерешләр, истәлек хатирәләр, шаяру һәм шуклык тулы, бүгенгедәй кояшларда җылы, яңа матур очрашуларга кадәр.